Бүгінгі көндә Нурлаттагы 356 күп фатирлы йортка 10 идарәче компания хезмәт күрсәтә. Узган елны халыктан шуларга кагылышлы 40 мөрәҗәгать кергән. Бу балалар мәйданчыклары төзү, индивидуаль җылыту системасына күчү, видеокамералар урнаштыруга кагылышлы сораулар. Гражданнар гәзерләрен үз вакытында канәгатьләндерү идарәче компанияләр һәм торак милекчеләре ширкәтләре җаваплылыгында. Шикаятьләр азрак булган сайын әлеге хезмәтләрнең эш сыйфаты югарырак дигән сүз. Учитывая те показатели, которые есть по обращению граждан, я думаю, эти обращения наверняка они идут к уменьшению. Поэтому это, честно сказать, во-первых, это основная задача, которую мы все с вами в этом направлении работаем и к какому результату должны стремиться. Тик идарәче компанияләрнең дә торак милекчеләренә карата үз ризасызлыгы, ул да булса торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычлар. Бүгенге көндә андыйлар белән махсус комиссия эшли, рейдлар үткәрелә, бурычлыларга SMS хәбәрләр таратыла, әҗәтләре 5000-нән артып киткәннәрнең эше судка җибәрелә. Сейчас задолженность населения составляет 21 миллион 677 тысяч рублей. Хәзер халыкның 21 миллион 677 мең сум бурычы бар. Гыйнвар ае нәтиҗәләре буенча торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүләр җыемы 104,8% тәшкил итте. Шулай итеп, бурычлар 22 миллион 600 мең сумнан шактый кимәгән булып чыкты. Задолженность уменьшилась. Түгәрәк стель артында шулай ук торак коммуналь хезмәтләр өчен дәүләт хезмәтләре порталы аша түләү, электр энергиясе өчен ОДН килүе, идарәче компанияләр һәм ширкәтләрнең дәүләт мәгълүмати системасына күрсәткечләр тапшыру турында да җитди сөйләшү узды.